Чираттагы кайнар кытлау сәламе Николаев районы Әхмәтле авылына аша. Үзенең 70 яшьлек олы юбилеен мөхтәрәм милләттәшебез Мансурова Суфия Ахмедсафовна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән, күркәм юбилее белән җан юлдашы Набиулла абый. 4 улы да гаиләләре белән Мансуровлар, Рамил тормыш иптәше Эльвира, Илдус тормыш иптәше Гульнар, Иркен тормыш иптәше Наташа, Расим тормыш иптәше Әлфия, ыныклары Лиля, Ләйсанка, Илдар, Марат, Айрат, Илнар, Алмаз, Софиечка, Замир, Сабиночка һәм Амирчик кытлылар. Әлеге теләкләргә бик теләп, кыда-кыдагыйлары һәм барча туганнары да кушылалар. Безнең сөекле, кадерләнкәебез, яраткан әбекәебез бүген юбилеен каршылый. Аның гомере калын, зур бер эчтәлекле китап сыман. Ул бу тормышта бик күпне күргән кеше. Газиз әтиебез Равил абый белән безне 4 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Олы тормыш юлына чыгардылар. Язмыш җилләре әтиебезне бик иртә арабыздан тартып алды. Ул бу якты дөнья белән инде хушлашып өлгерде. Хәзерге көндә әниебез янәшәсендә безне дә аңлап торган, хөрмәтләп яшәүче Набиулла абыебыз бар. Әниебез безнең балаларга гына түгел, хәзер инде оныкларга да бай кеше. Аның бөтен кайгыларын таратучы 11 оныгы бар бүгенге көндә. Әниебез безнең бик тырыш, гадел, акыллы хатын-кыз. Рухи яктан аңа һаман бары 30 яшь кенә сыман. Без анарга шатланышып кунакка кайтабыз, ә ул безне бәхеткә тулып каршы ала. Күп җирләре авыртса да, ул гомердә дә уфтанып йөрми. Гел бөтен авырлыкны юмырга, килкегә тартып яши. Ыныклары янында ул чабып та, сикереп тә йөри. Хәтта качыштан уйнап, табын астына да качып рәхәтләнеп уйныялар белән. Артыгаларны өстен куеп, ни теләгәннәрен, ни сораганнарын үтәргә тырыша. Без 4 баласы да 4 төрле аның. Ләкин ул барыбызны да аңларга тырыша. Һәммә безнең йөрәгенә дә юл таба ала. Сүзендә, киңәшендә аның без алтыннан саныйбыз. Без киленнәре дә аны кайнана итеп санамыйбыз. Ул безнең өчен үз әниебез сыман. Тормышта ул безне балаларын гына түгел, бер туган сеңлесе бу дөнья белән хушлашып, кинәт кенә үлеп киткәч, аның балаларын да үстерергә ярдәм итте. Әниебезнең җылысы, Аллага шөкер, барысына да җитә. Сөеклебез, котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Барысы өчен дә түбән генә башыбызны иеп рәхмәт әйтәбез. Иң кадерле кешеләре була һәрбер баланың. Әтисе белән әнисе, иң газизлары аның. Шушы якты дөньяларга безне әни тудырган. Әтиебез безнең өчен бөтенесен булдырган. Абый белән 4-ебезгә алар гомер биргәннәр. Улларыбыз иң бәхетле булсын иде дигәннәр. Озын-озак алар икәү тату тормыш иткәннәр. Бик зур тырышлыклар куеп, безне кеше иткәннәр. Бүген менә әниебез 70 яшен тутыра. Иң хөрмәтле кеше булып түр башында утыра. Ул бит безнең гомер буе үзе кунаклар сыйлый. Бүген менә тыныч кына бер ял итәргә уйлый. Аның тәмле ризыкларын бик күпләр авыз итә. Кунакчыл булганы өчен рәхмәтен әйтеп китә. Бер дә тик тора белми ул. Бакча эшен ярата. Чәчәкләре тирә-юньгә гел матурлык тарата. Балалар дип яши, кызганмыйча бар кешен. Бөтен куйган хезмәтләре без һәм гаиләсе өчен. Авырмыйча, картаймыйча, мәңге яшь булып яшә. Син безгә һәр вакыт кирәк. Бул һәр вакыт янәшә. Без үзебез ирләр хәзер. Сиңа терәк булырбыз. Кирәк чакта ярдәм итеп, яклап, саклап торырбыз. Син булганда без бәхетле. Синең белән бик рәхәт. Бөтен изгелегең өчен, әни, сиңа зур рәхмәт. Кадерле Суфия Ахмедсафовна,
Biz de sizni ылы юбилейгыз белән котлыйбыз. Әле озын-озак, матур гына гомер итәргә язсын сезгә. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Кояш кебек нурлы ниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы.